Туганымның күзләрендә әле һаман да яшь. Аның исемен ишетүгә, аның сүзләрен искә төшерүгә, бит алмалары буйлап тәгәрәгән яшьләрен дә сөртмичә, ул шундук күңелендә яңарган хатирәләрне берәм-берәм тергезә башлый. Ире вафат булуына ел үтеп китсә дә, берсе дә онытылмый. Ул шулай ди: "Үкенәм хәзер. Никләр яратам дип гел кабатлап тормадым икән? Никләр җылы сүзләрне аз әйттем икән?" ди ул. Әллә үзенә үкәләп, әллә миңә гыйбрәт булсын дип. Кызганычка каршы, бергә гомер кичкән кешеләрнең бик азы гына, гомерләре кояш баешына борылганда, бер-берсенә җылы матур сүзләр, ә бигрәк тә яратам сүзен әйтүдән әллә торсыналар, әллә инде кирәк дип тапмыйлар. Әкренләп кайчандыр өзелеп сөйгән ирең фатирдашыңа әйләнә дә куя. Шәхсән мин үзем урамнан җитәкләшеп узган әби-бабайларга артыма борыла-борыла сокланып карыйм. Бар бит дөньяда бәхетле кешеләр. Югалткач кына аңлыйбыз шул, нидән, кемнән мәхрүм калганыбызны. Моннан күп еллар элек республиканың ерак читендә урнашкан авылларның берсенә командировкага барып, анда күргән ишеткәннәремнән хайран калып кайткан идем. Моңа 2 дистә ел узып китсә дә, ул сөйләшү әледән-әле искә төшеп тетрәнеп куям. Булса да булыр икән дөньяда шундый хәлләр. 2 хатынга 1 ир. Ә хатыннар үзләре күрше, үзләре дус. Апалы сеңелле шикелле яшәдек, дигән иде 90-га якынлашып килүче әбиебез. Мине искереп беткән өйнең кыйшайган баскычына утырып каршылаган карчык ул чагында кемгәдә сабак булырдай сүзләрне күп әйтте. Ләкин мин аның белән барыбер килешмәдем. Сүзләрен сәерсенеп тыңладым. Ничек инде алай була? Ир бирмәк, җан бирмәк дип тикмәгә генә әйтмиләр бит. Әбигә шулай дип акыл сатып та карадым. Ул мине ишетмәде. Карашын бик еракка, зәңгәр болытларга текәп, тагын да уйчанлана төште. Кемне югалткан? Кемне эзли? Карчык уйларымны укыгандай, алар инде күктә, әнә шул зәңгәр болытлар артында. Мин көн сайын шушында чыгып утырам да, алар белән сөйләшәм. Ник мине дә үзегез белән алып китмәдегез дим. Без шундый тату яшәдек, ирем булдыклы, тырыш кеше иде. Безне мохтаҗлыкта яшәтмәде. Тик бер генә үкенечле нәрсә, безнең балалар булмады. Гомер буе өчәү яшәдек. Алар әнә бер-бер артлы китеп бардылар. Ә мин калдым. Гомеремдә беренче мәртәбә көндәшемнән көнләштем. Бәлким, Салих җаным аны күбрәк яраткандыр. Шуңа үзе белән башта аны алып киткәндер, дим. Бигрәк бер-бер артлы күченделәр бит, мине ялгыз калдырып. Соңгы сулышында икегез дә янында булгансыздыр бит. Кайсыгызга нәрсә әйтте, дип сорыйм әбидән. Икегезне дә бер күрдем, диде. Безнең өчен моннан да кадерле, моннан да җылы сүзләр юкта иде. Ул аз сөйләшә иде, әмма яратканын сиздерә белә иде. Авылдашлары башта бу гайри табигый хәлләрне өнәп бетермәгән. Кеше телендә гел алар булган, әкренләп күнеккәннәр, килешкәннәр тагын. Ничек шулай яшәргә була? Гаҗәп. Гаҗәпләнмә, ди карчык. Бер дә гаҗәпләнмә. Тату яшәр өчен адәм баласына бер җылы сүз җитә. Бер җылы сүз, ди ул әйткәненә тирән мәгънә салып. Бер җөмләдән башлады, икенчесе белән тамамлый димәгез. Һәр 2 очракта да асылы бар аларның. Ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр кайчандыр бер-береңә әйтелми калган иң кирәкле, иң мөһим сүзләр. Башта яшәрәк чакта сөеклем дидем. Картая башлагач андый сүзләр әйтергә оялы башладым. Картым бәгрем дия идем.
Аңлый иде ул мине, аңа шул сүздә җитә иде. Әби мине шундый сүзләр белән озатып кала. Ә мин гомеремә җитәрлек сабак алып, җаны чыгарга җиткән җил капканы киереп ачып, тизрәк кайтыр юлга борылам. Бу дөньяда хәзер инде япа-ялгыз калган ул карчыкның да үкенече бардыр дим. Ирин бер дә ике каен арасында адаштырып йөртәсе килмәгәндер. Әлеге дә баягы бер җылы сүзне дә үзенең генә ишетәсе килгәндер. Ә бәлкем ул да соңгы сулышында яткан иренә «Мин сине бик яратам» дигән сүзләрне әйтмичә калуына үкенәдер. Мөгаен шулайдыр. Бер-берегезнең кадерен белегез дигәнебез һәр кайсыбызга киләчәкне уйлап яшәүгә ишара бит, җәмәгать.